اقرأ باسم ربك الذي خلق. Абдулла ибн Мубарак вакытында ул дәрес биргәндә бер кеше бар иде. Нашар хылкылы, гөр шул дәрескә камашаулыйдыр иде. Дәрестән дәрескә хәтлек. Һәм бөтен кеше анарга нашар күз белән карый иде. Чөнки хылкысы нашар иде. Бердән бер көнне шул кеше башка шәһәргә күчте. Һәм күп кеше бу шәһәрдә шатландар инде. Аллаһка шөкер дип бу күчте. Безнең шәһәрдән башка шәһәргә. Илля Абдулла ибн Мубарак. Абдулла ибн Мубарак күңелсез иде. Анарга сорау биргәч, ни өчен син күңелсез? Ул бит менә камашаулыйдыр иде. Хәзер күчте, хәзер рәхәт, дәрес тә бирергә, кешеләргә дә рәхәт. Абдулла ибн Мубарак җавап бирә: "Мин аны күчкәннә теге күңелсезләмим. Ләкин ул монда безнең белән булган вакытта үз характерын үзгәртә аладыр иде. Без анарга ул рәвештә, ул юлда ярдәм итә аладыр. Бу бит безнең дә мәс'улиятебез бит", дип җавап бирде. Шуңа күрә ди мин күңелсез. Безнең белән якында булганда без анарга үз характерын үзгәртергә ярдәм итә алмадык. Һәм шул рәвештә ул күчте. Шуңа күрә мин күңелсез ди. Без үз вазифабызны үтәмәдек дип әйтә. Шуңа күрә ул күңелсез булган иде. Кардәшләрем, әлбәттә Рамазан ае үтте. Күптән инде шулай бит. Ләкин ул Рамазан аенда булган безнең гыйбадәтләребез. Ул ихлас күңел йөрәктә. Ул зикрләр, ул истигъфарлар. Аларның бөтенесен дә кайтарасыбыз килә. Йөрәкләребезне дә кайтарасы килә. Нәрсә эшләргә? Нинди усуллар бар? Менә шул элекке вакытта булган, Рамазан аенда булган ихласлыкны кайтарыр өчен. Ул гыйбадәтләрне дә кире кайтарыр өчен, көннән көнгә аларны үтәр өчен. Нинди усуллар? Һәм менә бүген беренче усул турында сөйләшәбез, Алла бирсә, һәм гаҗәпләнерсез. Беренче усул, кардәшләрем, ул үзеңнең нәфесеңне бер нәрсә куймау. Үзеңнең нәфесеңне күрмәү. Анарга зур игътибар бирмәү. Чөнки без анарга игътибар биреп, ул кушканча эшлибез күп очакларда. Ләкин безнең вазифабыз, иң беренче усул, анарга зур игътибар бирмәскә, ул нәфесебезгә. Чөнки мал булсынмы, кардәшләрем, вазифа булсынмы, ул безнең йөрәкләребездә булырга тиеш түгел. Ул безнең йөрәкләребездә. Ни өчен? Чөнки нәфескә юл бирәбез. Бит Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ул да Аллаһка мухтаҗ иде. Аллаһка мураҗат итә. Шуңа күрә гел истә тотырга кирәк. Без беркем түгел. Мин беркем түгел. Минем кулымда бер нәрсә юк. Бөтенесе Аллаһ субханаһу ва тааля кулында. Ул патша, аның кулында бөтенесе. Мин авызымнан да бер сүз әйтә алмыйм, әгәр дә Аллаһ субханаһу ва тааля ярдәм итмәсә. Гыйбадәттә, намаз булсынмы, тәһәҗҗүд намаз булсынмы, иртәнге намаз булсынмы, Аллаһның ярдәмесез аның эшли алмыйм. Без беркем, мин беркем. Минем кулымда бер нәрсә юк. Әгәр дә менә шуны күңелдә, йөрәгебездә аңласак, аның турында даими рәвештә тотсак, онытмасак, бу бик зур, кардәшләрем, безгә әсәр бирәчәк. Бит без көн сайын, намаз укыган сайын, iyяка нәгъбуду ва iyяка настаин. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән насрыйбыз, синнән ярдәм сорыйбыз. Шуның турында онытмыйбыз. Күп тапкыр көнгә намаз укыган сайын аның турында әйтәбез, дуа кылабыз. Iyяка нәгъбуду ва iyяка настаин. Ягъни, я Раббым, әгәр дә син миңа булышмасаң, әгәр дә син миңа ярдәм итмәсәң, мин гыйбадәт кыла алмыйм. Һәм хакыйкый рәвештә без аның турында уйламыйбыз, тупас хәлдә йөрибез. Аяклар булсынмы, куллар булсынмы, тезләрне июе булсынмы, әгәр дә Аллаһ теләмәсә, аякларын бөгелми, тезләреңә төшә алмыйсың. Иң якын урынга Аллаһка төшә алмыйсың. Ул да булса, кардәшләрем, сәҗдә. Шуңа күрә гыйбадәттә дә без Аллаһка мохтаҗ. Ла хаула ва ла куввата илля билләh.
Аллаһдан башка көч-куәт бу дөньяда юк, кардәшләрем. Ул аның дәрәҗәсендә, андый көч-куәт юк беркемдә дә. Аллаһ субханаһу ва тааля генә. Шуңа күрә, я Раббым, гыйбадат кылырга да, итаат итәргә дә син безгә ярдәм итмәсәң, һәрберебезгә. Без бит анарга мохтаҗ. Хәзер кемдер уйлыйдыр, бу вагазлар күп сөйлиләр, ләкин йөрәккә сеңдереп тыңлагыз аны. Без бит аның турында йөрәк белән уйламыйбыз. Без мохтаҗ, хакыйкый рәвештә. Бу иң зур безнең максатыбыз бу дөньяда Аллаһка гыйбадат кылу. Әгәр дә без анарда тырышмасак, без заифләнәбез. Бәхетсез бу дөньяда да булачакбыз, киләчәктә дә. Аллаһ субханаһу ва тааля пайгамбарыбызга әйтә Кур'ан-ы Кәримдә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва лаула ан саббатнака лaqad kitta таркану илайһим шайъан қалила." Әгәр дә без сине куатландырмаган булсак, ныгытмаган булсак, әлбәттә син мушриклар сүзенә алданып, аз гына булса да алар ягына авышкан булыр идең. Әл-Исра сүрәсе 74-нче аят. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям үзе дә Аллаһка мохтаҗ иде. Ул мохтаҗ иде. Гыйбадәттә, шакыруда. Әгәр дә Аллаһ ярдәм итмәсә, адашыр иде. Юсуф алейһиссалам зина алдында басып торганда кем ярдәм итте? Аллаһ субханаһу ва тааля. Аллаһ ярдәм итмәгән булса, адашыр иде, зина кылыр иде. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля ярдәм итте. Син кичә зина кылмадың, арак эчмәдең. Ни өчен? Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля сиңа ярдәм итте. Әгәр дә башка юл белән киткән булсаң, Аллаһка итаат итмичә, аракысын да эчер идең, зина да кылыр идең, кешесен дә үтерер идең. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля сиңа ярдәм итә. Шуңа күрә моның турында, кардәшләрем, күбрәк фикерләргә кирәк. Йөрәкләр белән, башта гына түгел, теория түгел, йөрәккә кертеп, тәҗрибәгә кертеп, Аллаһка итаат итеп, тормышка ашыктырырга тиешбез. Чөнки әгәр дә без Аллаһка мохтаҗ икәнлеген аңласак, һәрбер гыйбадәттә без анарга тотыныр идек, гынахтан җирак булыр идек. Чөнки менә шул мин дип, нәфсем дип гынахка басабыз. Мин дип, нәфсем дип Аллаһка итаат итмибез. Мин дип, нәфсем дип намазларны кылдырабыз. Чөнки мин, нәфсем, мин, юк, кем син? Кем без? Без беркем. Беркем, кардәшләрем. Искә төшерәм. Гел аның турында әйтәм. Әгәр дә аңламыйсың икән, бар РКБ-га. РКБ-га бар, травматология. 15 минут утырып тор шунда. Син беркем икәнлеген аңларсың. Чөнки берсе сынган аягы белән керә, икенчесе жарган башы белән керә, дөрденчесе сынган кулы белән керә. Алар бит теге специально кулларын сындырмаганнар, башларын да специально ярмаганнар. Шуннан аңлыйсың инде, мин беркем икәнлеген. Безнең кулыбызда бер нәрсә юк. Бала туганнан бирле күпме микроблар анда, күпме вируслар. Бала үлми, тугач яши. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля ярдәм итә. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям Муазга мураҗаат итте. Я Муаз ди, валлаһи инни ла ухиббук. Я Муаз, мин сине хакыйкатьтә Аллаһ белән ант итәмен, яратам ди. Әгәр дә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям булай гына әйткән булса, мин сине яратам. Бу да хак сүзләр. Ләкин монда ул әйтә, валлаһи ди, Аллаһ белән ант итәмен. Тагын да ныгытырып, усыйка я Муаз, мен сиңа насихат бирәм ди, я Муаз. Ла тад'анна фи дубри кулли сала. Онытма ди, калдырма һәрбер намаздан соң менә бу дуа кылырга. Ан тaqula Аллаһумма а'инни аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик. Я Аллаһым, миңа зикр итүдә сиңа, шөкр итүдә сиңа, яхшы гыйбадәттә ярдәм ит. Ярдәм ит. Искә төшәм, Аллаһ теләмәсә сәҗдә кыла алмыйсың. Аллаһ теләмәсә адашасың. Бит Аллаһ кулында безнең йөрәкләребез. Аллаһ субханаһу ва тааля әйләндерә йөрәкләрне. Шуңа күрә Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кыладыр: "Я мукаллибал кулуб, саббит кулубана аля диник." Я йөрәкләрне, калибларны әйләндерүче, безнең йөрәкләребезне диндә ныгыттыр. Саббит аля диник. Шуңа күрә аинни булыш, ачкыч монда булыш, ялварып, без мохтаҗ икәнлеген аңлап, Аллаһка бирелеп, менә шул дуганы кылырга кирәк.
Чөнки әгәр дә кеше ихлас күңелдән дуа кылса, Аллаһ субханаһу ва тааля гомумән калдырмый ул кешене. Аллаһ субханаһу ва тааля калдырмый. Чөнки шайтан да ихлас бәндәләрдән башка дип бер бөтенесен адаштырам ди. Демәк, ихласлыгың бар икән, шайтан сине адаштыра алмый. Һәм нәрсә хәзер кардәшләрем, шул кыйссага кире кайтыйк әле. Инде теге кеше китеп бит инде. Аны үзгәртә алмадылар. Нәрсә булды? Беренче, үзгәртү кешенең кулында түгел. Бу Аллаһ кулында. Аллаһ үзгәртә. Шуңа күрә берәр кешене дингә чакырасың икән, аңлатасың икән, онытма дуга да кылырга. Аның өчен, я Раббым, менә бу кешене чакырдым, аңлаттым, аны турыга күндер. Бит Аллаһ субханаһу кулында. Әгәр ул аны күндерсә, сиңа да җир савап бара. Анарга да бара. Менә шул дуга турында онытабыз. Чакырганда без дип уйлыйбыз, шуңа күрә кешегә кычкыра башлыйбыз. Ишетмәсә, спорлашса. Ә бит ул безнең кулда түгел, нәрсә кычкырасың син? Ул бит Аллаһ кулында. Син матур итеп, мөлаим хәлдә, җиңел итеп аңлат. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзгәртә. Син түгел. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля кертә торган мизанда авыр булган изгелек кылырга мөмкинчелек, ихлас, ихсан сорарга кирәк. Беренче ихласлык, изгелек кылырга. Алардан да тора. Ихсанлык, ягъни бу гамәлне яхшы итеп кылырга кирәк. Аның турында дуа кылырга кирәк. Һәм әгәр дә Аллаһ субханаһу ва тааля ачып җибәрсә инде изгелекне, анарга ябышып, аны дәвам ит. Аны гөр кыл. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля ул изгелек кечкенә булса да даимлыкны ярата. Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезгә дә үзебезне күрмәскә, үзебез нәфесебезне күрмәскә, Аллаһка мухтаҗ икәнлегебезне аңлап яшәргә насыйп итсә иде. Чөнки безнең өчен бәлки бу хис җиңелдер, Аллаһ субханаһу ва тааля алдында бәлки бу зур хис, бәлки шул يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين